Хәерле көннәр, бездә бүген кунакта Раяз Фасыйхов. Раяз белән тиз генә сораштыру үткәреп алабыз. Раяз, концертка соңга калган вакытларың булдымы? Булды. Транспорт сәбәпләре аркасында дип әйтик. Йоклап калганым булмады ансы. Чөнки мин филармониядә тәрбияләнгән кеше, без 1 сәгать алдан как минимум килеп утыра торган кешеләр, киенеп. Ничә тапкыр гашык булдың? Уф, күп тапкыр. Күп менә санаганың юкмы ни? Я, минем язып барган китабым да юк. Исемлектә юк. Юк, мин спортсмен түгел. Хоккей яки көрәш? Кызыксын, көрәш безнеке, хоккей, тоже хоккей. Ой, тоже кызык. Хоккей, көрәш. Хоккей. Сүзләрне оныткан булдымы сәхнәдә? Булды, ничә булмасын. Менә кичкенә вакытта былай, әти уйный торган, мин җырлыйм. Чыгам сәхнәгә, кешеләрне күрәм дә, каушыйм да, бөтен сүзен тап. Аннары әти, ананда да, улым, кино күрсәтә торган тишек бар, шунда карап җырларсың. Һәм үзем уйлап чыгарып җырлыйм инде. Нидер акшыгырлар килеп чыга инде. Ә менә сәхнәгә Менә чыккач, иң авыры булды, без бу елны Тукайның туган көненә, аның сүзләренә язылган яңа композиторларның җырларын җырладык, симфонический оркестр кушып. Иде Казан Экспода бүтән татар җәмгыятьчелегендә Тукай туган көнендә уйлап кара. Чыктым да инде. бетте. Тукайның әле иске телдә язылган сүзләре. Ходаем, үземнәр белән Тукай әйләнеп ятканда ишетеп таптым. Анда зрәк үземчә дә китте бугай, ләкин берсе дә шелтә белдермәде, Аллаһка шөкер.